Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Азиятуллина булырмын. Бүген безнең программада Кәрим Тинчурин театры тарихи көнне яңарта. Шәһәрдән шәһәргә шулай итеп үзебезнең спектакльләребез белән халыкны сөендереп, халыкны куандырып йөрдек без. Халкыбызның калфаклы сандугачы. Ул иштәлекле, ул моңлы, шулык вакытта ул дәртле. Илнур Маликовның үзенчәлекле шөгыле. Бабай тотты көрсінне, анымдан мен бұлыстым, потом өзім тұтарға тұтындым. Татар дөньясы яңалыкларга бик бай. Моны истә тотып, без сезгә Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсен тәкъдим итәбез. 15 ноябрьдән Свердлов өлкәсенең Урал таулары татар якташлыгы оешмасы татар телен өйрәтү буенча 3 айлык курслар башлап җибәрә. Дәресләр атнага 2 тапкыр узачак. Ялкын журналы балалар масса күләм мәгълүмат чаралары арасында уздырылган «Волшебное слово Бөтен Россия» конкурсы җиңүчесе булды. Журнал югары сыйныф укучылары яки абитуриентлар өчен иң яхшы журнал номинациясендә җиңү яулады. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы төбәк брендларының «Вкусы России» беренче ил күләм конкурсына татар балын тәкъдим итте. Конкурс нәтиҗәләре декабрь уртасында игълан ителәчәк. Төркиядә яшәүче галимә Шулпан Зарипова Читин Американың Мичиган штаты университеты тарафыннан оештырылган 31-нче төрки белем дип аталган онлайн фәнни җыенда татар язучысы Мөхәммәд Мәгъдиев иҗаты турында сөйләде. Казахстанның Нур-Султан шәһәрендә яшәүче язучы һәм җәмәгать эшлеклесе Казахстан татар һәм башкорт конгрессы җитәкчесе Тәүфыйк Кәримов Чарльз Диккенс исемендәге премия финалына чыкты. 11 ноябрьдә сәгать 17:20 Сарытау шәһәренең Җәмигъ мәчетендә викторина узачак. Ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган аенда үткәрелә. Шуңа күрә интеллектуаль чаралар Аллаһ ишесенең тормышына һәм аның мирасына багышланачак. Татарча сөйләшә торган курчакларның беренче үрнәкләре чыккан. Милли киемнәрдәге Гомәр һәм Гөлбикә исемле курчаклар татарча сөйләшә һәм җырлый. Удмуртияның татар төбәк милли мәдәни мөхтәрияте быел Ижау моңнары төбәкара республика татар сәнгате иҗади фестиваль бәйгесен онлайн рәвештә үткәрә. Томск өлкәсе Стрижевой шәһәрендә эшләүче Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы йорт остаханәсе төбәкара онлайн фестиваль бәйгесендә катнашырга чакыра. Тапшыруыбызны авыр хәбәр белән дәвам итәбез. Яңа Гасыр телерадио компаниясының режиссеры Илсур Садыков вафат. Аны иҗат әһелләре татар дөньясы яхшы белә. Илсур Садыков безнең ТНВ каналында күп кенә танылган, тамашачылар тарафыннан яратып каралган проектларны тормышка ашыручы иде. Без аның якыннары, дуслары, хезмәттәшләренең авыр кайгысын уртаклашабыз. Авыр туфрагың җиңел булсын. Аның турында үткән вакытта сөйләү бик катлаулы. Хезмәтендә дә түгел, җиренә җиткезеп башкаручы кеше иде. Аман иде дип әйтәсе килми, ләкин кызганычка каршы иде дип әйтергә туры килә. Кирәгенчә эшлидер. Шуңа күрә без аңа иң мөһим сәяси проектларны шуннан тапшыра кирәк. Җиңел, тыныч эшләргә булды. Телевидениега керткән өлеше бик зур бәяләп бетергесез. Без аның белән спектакльләр төшердек, концертлар эшләдек. Студияда ул заманда Мөршидә тапшыруның режиссеры иде. Шулай ук караоке батл татарча тапшыруның режиссеры булып эшләде. Проектыбыз кыска гомерле булды. Әз эшләдек, тик шулай да гомерлеккә истә калырлык булды. Илсур абый һәм аның белән хезмәттәшлек мин аңа бары тик рәхмәтле һәм мондайны бары тик урынның оҗмакта булсын дип кенә әйтәсе кала. Бик кызганыч. Мин үзем Вести тапшыруын алып бара башлагачтын, аның белән бергә эфирга чыга идем. Турдан-тур эфир ул самолет белән идарә иткән шикелле.
Анда беренче пилот алып баручы булса, икенче пилот режиссер һәм аның белән менә гел ышанычлы, ул менә шул кадәр аңа ышанып, курыкмыйча эфирга чыга идек. Беркайчан да ул миңа сүгенгән дә ишеткән юк, кат сүз әйткән дә ишеткән юк. Ләкин шул ук вакытта ул менә профессиональ булмаган әйберләрне бик күрә алмый иде, бик аның реакциясе бик катгый иде, бик профессионал иде, шуңа күрә Сорабы бик иртә китеп барды. Кызганычка каршы, бүген шушында инде аны искә алабыз. Benim en yakın dostlarımın birisi birinçiden 37 yıl birlik tanışkan idik. Men kelgende indi Ilsur 2 yıl şaması işleydi. Hem o ne kadar derecede hatta ışıkların üretüsü de buldu. Buldu deyip, iyiydi deyip de etesi kelmeyi bilesiniz mi? Ул гомер буе телевидениедә эшләде, төрле телекомпанияларда, бездә дә бик күп еллар эшләде. Ул гаҗәп бик шундый матур кеше. Ул һәрвакыт дулкынланмыйча эшләде. Менә бөтен дөнья җана, пешә, бер туры эфир. Ул бер качан һәм дулкынланмыйча үз эшен эшләде һәм авыр ситуацияләрдән һәрвакыт җиңүче булып чыкты. Урыны җмакта булсын, без хәсрәтләнәбез без. Башта колхоз, совхоз, оннан республика күчмә театры. Хәзер Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры. Әлеге мәдәни учакның тарихы гаять кызыклы. Ул 1933 елның 6 ноябрендә башлана. Нәкъ менә шул көнне Питрәч районы Шәле авылында тәүге спектакль уйныйлар. Кәрим Тинчурин театры тарихи көнне яңартырга булды. Моның өчен театр артистлары Шәле авылына юл тотты. Сез үткән юллардан дип исемләнгән әлеге чарадан безнең репортаж. Моннан 87 ел элек әнә шулай атларга төялеп, зур букчалар күтәреп, җырлый-җырлый Шәле авылына артистлар десанты килеп төшә. 1933 елда да Сала халкаларны бик түземсезлек белән көтеп ала. Ул көнне дә бүгенге сыман бергәләшеп җырлыйлар, бийләр. 87 ел элек тә кунакларга тары өйрәсеп пешерәләр, кыймаклар белән сыйлыйлар. Колхоз-совхоз театры Кәрим Тинчурин белән Кавый Нәҗми тарафыннан иҗат ителгән Булат бабай семьясы спектаклен алып килә. Анда артистлар Гөлсем Камская, Гыймады Хисамов, Бибинур Галиуллина, Газиз Гыйматов уйный. Музейда эшли башлагач та иң беренче бит инде архив белән танышасың. Һәм менә шушы эшләү дәврендә мин бик кызыклы көндәлеккә тап булдым. Театрыбызның беренче артистларының берсе артист Газиз Гыйматов көндәлеге. Ул шушы көндәлеккә театрның тарихын чагылдырган, мизгилләрне, кызыклы мизгилләрне, тарихи мизгилләрне төшереп барган. Тарихны көндәлектә язылганча яңартырга булганнар. Шәле авылы мәдәният йортында әзерләнгән. Кунакларны тарихи экспонатлар белән таныштырдылар. Артистларга әнә шундый бишмәтләр киеп, кар бураннарда күпме юллар узарга туры килгән. Яңа килгән үзебезнең яшь актерларыбызга да, актрисаларыбызга да өйрәтәбез, күрсәтәбез. Менә нинди кыенлыкларда яшәгәннәр, эшләгәннәр. Нинди авырлыкларны кичкәннәр шушы безнең артистларыбыз. Алар бит безнеке, без аларның дәвамы. Шуңа күрә гел истә тотарга тиешбез. Нинди юллар белән узылган менә шушы 87 ел эчендә сугыш вакытында да, сугышны әйткән вакытта сугыш башланган дип безнең артистларыбыз сәхнәдә булды. Татар дәүләт академия театрының колхоз-совхоз филиалы заманында Балташка да, Орча, Буага да күчерелә. Алар хәтта сугыш вакытында да тамашачыны сөендерү җаен таба. Чакыру пунктларында, вокзалларда, соңрак лазарет һәм госпитальләрдә көннән-көн күбрәк чыгыш ясыйлар. Сәхнә кирәк-яракларын үз җилкәләрендә күтәреп республика буйлап йөриләр. Ә инде 1944 елдан ул Республика дәүләт күчмә театры дип атала башлый. Ул истән чыкканы да юк. Менә мин шушы театрга 74 елны килеп кирдем. Әле ул күчмә театр дип аталадыр. Күчмә театр дип. Менә шулай итеп авылдан авылга
шәһәрдән шәһәргә шулай иттереп үзебезнең спектакльләребез белән халыкны сөендереп, халыкны куандырып йөрдек без. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Тормышыбыз, гомеребез яга узмады. 1965 елда беренче Мизәлә театрында, Күчмә театрында эшем башлап җибәрдем. Менә хәзер ничә ел була? 55 ел. Менә ярты гасырдан артык. Миңа бу атлар да эләкте, төрле ниләр эләкте. Әлбәттә, нидән ат белән генә трактор ат шаналарында сөйләп бетерә торган түгел. Менә хәзер искә төшә, ничек җырдык икән, нинди ниләр. Ну, яшь чак булган, сәнгатькә, театрга гашык булган без индеме? Юл газабы, гүр газабы битендә. Безнең театрлар, бичаракайларым күрде инде. Кай вакыт спектакльләр бик кырыс шартларда уйнала, әмма бернинди кыенлыкларга да карамастан артистлар театр сәнгатен халыкка тарата. Ә инде 1988 елда театр ниһаять биналы була һәм аңа нигез салучысы Кәрим Тинчурин исеме бирелә. 1989 елда мин Казан театр училищесын тамамладым. Мин филармонияга билгеләнгән иде. Без алвакта бит билгелиләр иде. Дамир Сиражиев беренче стационар театр буларак Тинчурин театры 89 елда ачылды. Менә шушында ул стационар театр булганга күрә мин шушы театрга минем язмыш китерде, беләсезме? Шуның хәтле шуңа булганга гына, чөнки мин гастрольләрдә бер дә йөрисем килмәде. Мин аларны аңлыйм, мин алар өчен һаман да борчылам. Ничек йөри алдылар икән дип. Рәхәтләнеп шушындый матур җылы бинада эшлибез, хезмәт итәбез, тамашачыбыз каршына чыгабыз. Ә бит моннан әле ничә генә ел элек театр күчмә булып йөргән. Мин хәзер күз алдыма да китерә алмыйм. Безнең элеккеге артистлар карларда, бураннарда, салкыннарда шундый газаплар да күреп, михнәтләр дә күреп, әмма тамашачы мәхәббәтенә күмелеп яшәгәннәр. Менә бу сүзләр алар истәлегенә дә барсын иде. Без бүген Тинчурин театрының туган көнен билгеләп үтәргә килдек. Театрны, гомумән сәнгатьне мин үзем шәхсән бик яратам. Театрга һәрдаим йөрергә тырышабыз, премьераларны калдырмаска тырышабыз. Кайберләренә хәтта берничә тапкыр да килеп карыйм. Шуңа күрә мин беренче чиратта Тинчурин театрына озын-озак гомер, тугры тамашачылар, тулы заллар теләп калам, туган көне белән котлап инде. Бүген Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының үз тамашачысы бар. Ә бу көннәрдә артистлар Мәскәүдә башкала тамашачысын сөендерә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Халкыбызның калфаклы сандугачы. Ул иштәлекле, ул моңлы, шул ук вакытта ул дәртле. Илнур Маликовның үзенчәлекле шөгыле. Абай тотты күрсенне. Аннан мин булыштым, потом үзем тотарга тотындым. Югары музыкаль белемле беренче профессиональ татар җырчысы. Татарлар арасында махсус һөнәри белемле беренче хатын-кыз композитор. Халкыбызның бөек моң иясе, калфаклы сандугачы. Аңлап алгансыздыр сүзебез Сара Садыкова турында. Быел аның тууына 114 ел. Туган көне 1 ноябрь. Шул уңайдан Казанда Сара Садыкова җырларыннан төзелгән ТСРның 100 еллыгына багышланган безгә җыр төзергә һәм яшәргә ярдәм итә исемле концерт узды. Әлеге кичәне Гөлия Садыкова тамаша кылып кайтты. Казан шәһәре сәгать кичке 5. Без актерлар йортында сәхнәдә Сара Садыкова җырлары яңгырый. ТСРның от казанган һәм халык артисты, Россиянең от казанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге хезмәттәге батырлык өчен медале иясе Сара Садыкованың тууына 114 ел. Шул уңайдан үткәрелүче тарихи истәлек концерты бу. Һәм әйтергә кирәк, бер атна эчендә икенче тапкыр куелучы концерт. Беренчесе аның 6 ноябрь көнне зур концертлар залында узган иде. У нас программа, значит, бүгенге концерт, например, посвященный езелыгына республиканың ТСРның, шуңар күрә прямо Ленинның декретыннан алып, бүгенге хәтле менә шулай программа бара.
Ну, біздің анда, конечно, сокращенный болды дома БКЗ-да. Мында біз, конечно, өзіміз хозяева. И вот біз и первое отделение бар, и второе отделение бар. Әлфия апа мөрәҗәгать иткән, мин шатланып, чын күңелдән бу концертларга катнаша башладым. Һәм шушы 10 ел эчендә бик күп кенә Сара Садыкованың җырларын ачтым үземә. Һәм гомумән халыкка ачтык. Өр-яңа бер кайтада җырланмаган җырларны күп җырладык. Бүгенге концертта да булачак ул җыр, андый җырлар. Сара Садыкова үзенең иҗат гомерендә 400-гә якын җыр, 30-дан артык спектакльгә музыка, инструменталь әсәрләр яза, 2 музыкаль комедия иҗат итә. Нәрсәсе белән аерылып тора Сара апаның җырлары? Сара апаның җырлары алар кешене матурлыкка, чисталыкка чакыра торган җырлар. Алар безгә канат куя торган җырлар. Алар берничә буын безнең татар халкын тәрбияләп үстергән җырлар. Вокал өчен дөрес итеп язылган, гадилеге дә бар, шул ук вакытта тирәнлеге дә бар. Нинди генә теманы алмасын, төрле темаларга багышланып язылган җырлары бик күп Сара апаның. Миллилеге белән аерылып тора. Сара Садыкованың мирасын туплау, халыкка танытуга аның бердән-бер кызы Әлфия Айдарская зур өлеш кертә. 1999 елдан башлап концертларын оештыра. Бүгенге чара да аның хезмәте. Әнисе истәлекләрен туплап китаплар бастырам. Бу юлы да Әлфия Айдарскаяның кулында яңа китап. Ул рус телендә 1 ел эшли ул аны, тулысынча үз акчасына 200 дәнә дә бастырган. Республика Татарстан, молодежный, вечерний Казаньнар, хамасы кірді нинди газетлар булды урысчанда. Анан үзем язып калдырган концертлар бергән идек Мәскәүдә. Шулай язып бардым инде ул концертларны. Менә алар да кирәк булды. Бик күп иде. 200-дән артык җырлары радиога язылган иде. Анда полный списокларны кірттім, потому что ул списокларда полностью язылган иде. Не дип, кем кайчан язылган, кем белән язылган, кірттім. Бөтен аның дипломнарын, почетный грамоталар, полный список. Мин язган, Сара Садыкова үзе язган хатлар. Китапта шулай ук балет биючесе Әлфия Айдарскаяның иҗаты турында да истәлекләр тупланган. Быел Әлфия Айдарская үзе дә 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Гомумән алганда Сара Садыкова мирасын саклау, таныту китаплар белән генә шикләнми. Ел аралаш Калфаклы сандугач дип исемләнгән фестиваль конкурс уза. 2021 елда ул 11-нче тапкыр уздырылачак. Бүгенге концертта 2019 елда гран-при алган Орша районы егете Кәрим Закирҗанов та бар иде. Сара Садыкова 1906 елның 1 ноябрендә Казан шәһәрендә туа, кызлар гимназиясендә белем ала. Аннан Казан педагогия техникумында укый. 1921 елда Сара Садыкова Буз егет драмасында 1 тапкыр сәхнәгә чыгып, җырлап уйнала торган Сәхип Җамал ролен башкара. 1922-1928 елларда Сара Садыкова Чайковский исемендәге Мәскәү дәүләт консерваториясендә укый. Аннан Казанда Татар дәүләт академия, Татар опера һәм балет театрларында 1986 елның 7 июнендә вафат. Кешеләрдән качып, үзем генә табигать белән сөйләшеп, серләшеп, күземнән яшьләр агызып, күңелемне сафландырып, бик күп киләр. Шушы кырларда чыкты. Тормышта ул шундый непрактичный кеше. Ул үзе әни буларак миңа строгой була, но вместе с тем бик наивный кеше иде, кешегә ышана торган шундый. Кешеләрне яхшы яктан гына күрә торган кеше. 2021 елда Сара Садыкованың тууына 115 ел. Юбилейга әзерлек инде башланды ди Әлфия Айдарская. Мәскәүгә концерт белән җыйналар. Аннан чаралар Казанда узачак. Минем теләгем менә мондый концертлар оешканрак һәм югары дәрәҗәдә булсыннар. Без Сара апа белән горурланырга тиеш. Минем иң зур хыялларымның берсе Казанның бер матур җирендә Сара апага һәйкәл ачсыннар дип әйтәсем килә минем. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Керем өчен түгел, күңел өчен. Күгәрчен асраучы Илнур Маликов үз эше турында әнә шулай дип әйтә. Үз хуҗалыгында 200-дән артык ижау күгәрченнәрен үрчетә. Бу тукым зур биеклеккә күтәрелә ала, матурлыклары белән дә аерылып тора. Кышларны асрау җиңел эшме? Бу хакта Илнур Маликовтан үзеннән сорыйк. 98 елны бу күгәрчен ясын салдым.
Кошлар яхшы үрчесен һәм сәламәт булсын өчен, аларның яшәү урыннары да, тукланулары да дөрес булырга тиеш. Бу Илнур Маликов үз хуҗалыгында беренчеләрдән ясаган ояларның берсе. Бу күгәрчен ясында 30 күгәрчен яшәй. Һәм монда чибиләр чыгаралар, ишортамыннан. Ә менә монысын 2 ел элек төзегән. Аның өчен берничә ай вакыт кирәк булды, ди Илнур Маликов. Россия буенча йөреп, үзе кебек күгәрченнәр асраучылар белән аралашкан, ояның нинди булырга тиешлеген өйрәнгән. Яңа туган кошчыклары да шушы читлектә яши икән. Чибиләрне өйрәтәм өйгә, чтоб привыкли. Өйгә привыкают, потом җибәрәм. И тихонько алар өйрәнәләр өйгә. Чүп китәләр, кайталар. Бывает, жоғалса даже, бір неделеден қойталар. Бывает такое даже. Үз хуҗалыгында барлыгы 200-дән артык күгәрчен үрчетә ул. Барысы да Удмуртиядә чыгарылган махсус токым. Бу кошлар йөзләгән чакрым биеклеккә күтәрелеп, озаклап очалалар. Көн сайын иртәнге 6-да чыгарырга кирәк дип сөйли Илнур Маликов. Кошлар турында барысын да белә. Әлеге шөгыленә 45 ел. Бабай тотты күгәрченне. Аның белән мин булыштым, потом үзем тотарга тотындым. Хобби инде, күңелгә тотам, күңел өчен. Бу парникта сортировочная база күгәрченнәрнең. Һәр көне әнә шулай кошлар арасында үтә аның. Төрле ярминкәләрдә, күргәзмәләрдә теләп катнаша. Удмуртиядә башка күгәрчен асраучылар белән ныклы элемтәдә тора. Өлкән яшьтә үзем өчен юаныч һәм куаныч таптым, ди ул. Удмуртиядә Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Тапшыруыбызны Вазыйх Фатыйхов шигырь юллары белән төгәллибез. Җилкән булыйк ачы җилдә, яшен булыйк кирәктә. Бергә булыйк шатлыкларда, кыен чакта бигрәк тә. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Сау булыгыз.